Бу тагын мин әле. Менә блогерларга бер соравым бар иде. Иптәш блогерлар, менә сезнең дә директыгызга ул акча сорап язган хатлар бармы ул? Или миңа гына язалармы соң ул теге ата каз дивана дигәч тә инде. Кемгәдер баласына кирәк, кемгәдер ремонтка, кем аквапаркка барырга тели, тагын кемнеңдер нәрсәседер. Кем 500 мең, 10 мең сораучылар да бар, Рәфис абый акча биреп тора әле дип. Әле аннан соң җавап җибәрәсең, әле ачуланалар. Син бит ни нәрсә добрый тегеләй болай ярдәм итәргә тиеш дип тә язалар әле. Чукынып киткәннәр. Ник бер адәм сорасын, Рәфис абый, синең акчаң бармы? Бүген ипи алырга 100 сум акчаң бармы дип сорап язган кеше юк. Әйтәм бит, ә аннан соң менә интернетка чыгып бер 100 сум акча җибәрәбез дә, җибәрегез әле дип язсаң малай, обязательно менә акча теләнәсең, мескенләнәсең дип обязательно сорарга. Алла язмасын әле дә булса сорарга. Шундый сезгә дә блогерлар. Шул сораулар киләме сезгә һәм аның белән ничек көрәшәсез? Чистый задолбали.